Күгәрсен районының Морак авылында яшәүсе кадерлебез Айдар Рәшит улы Хафизовты яшьлек юбилее 30 яше менән кайнар котлап, изге теләкләребезне yetkерәбез дип башлана котлау сәламе. Айдар, акыллы, уңган, ярдәмсыл, тырышһың. Ошы матур сифаттарың тормышыңда һәр эшендә зур үрдәргә идәһен. Туган көнең шатлык алып килһен, ә хезмәтең илтһен уңышка. Бәхет, изгелектәр яуып торһын, теләктәрең ашһын тормышка. Якты кояш һәр сак юлдаш булһын, шатлык тоеп типһен йөрәгең, авырлыктар һине урап үтһен, кабул булһын һәрбер теләгең. Котлау менән тормыш иптәшең Резида, кызың Зарина, атайың, әсәйең, һылыуың Нәркәс, кайнәң, кайның һәм барлык башка тугандарың. Бәхет нимә икән һуң? Нидән килә икән? Бәхетле тормыш иленә кайһы ел илтә икән? Асык ян менән яхшылык теләп, дус яшәүдә рәхәт бит ул. Ризыгың булһа, һаулыгың булһа, бу дөнья үзе бәхет бит ул. Ян тыныслыгы бәхет, күзләрдә сагыла, күңелле бездә яралар, моң булып агыла. Асык ян менән яхшылык теләп, дус яшәүдә рәхәт бит ул. Ризыгың булһа, һаулыгың булһа, бу дөнья үзе бәхет бит ул. Бәхет ул яхшы уйдар, якты һәм саф күңел. Дөньяны һөеп карала, бәхетеңә күңел. Асык ян менән яхшылык теләп, дус яшәүдә рәхәт бит ул. Ризыгың булһа, һаулыгың булһа, бу дөнья үзе бәхет бит ул. Асык ян менән яхшылык теләп, дус яшәүдә